Безнең сөйләмебез сүзләрдән тора һәм бу кешелекнең иң зур байлыкларының берсе. Чөнки дөньяны сүзләр ярдәмендә танып белү ул кешеләргә генә хас нәрсә. Әмма бу сүзләр кайда һәм ничек яраласын? Берничә телне белгән кешеләрнең ничек сүзләре буталмый да башлары чуалмый. Телләр баш миенең кайсы өлешендә урнашкан һәм ни өчен берәүләр бу байлыктан уңышлы гына файдалана ала, икенчеләре исә аны бушка гына сарыф итә. Бу сорауларның туганына бер дә гаҗәпләнәсе түгел, чөнки бу дөньяда җавапларга караганда сорауларның күбрәк булуы билгеле. Бер карашка гади генә татар авылы Казан артында урнашкан Мүлмә авылының тарихы бик борынгы чорларга барып тоташа. Әмма сүз башым бит шүрәле дигәндәй, без бу авылның үткәненә түгел, бүгенгесенә тукталып калмакчы. Мүлмә мәктәбе хезмәте кушканга гына яши дип һич тә әйтерлек түгел. Нинди генә хәлләр, вакыйгалар, вазгыятьләр үзгәрешен кичермәсен, бу уку йорты туган теленнән бизмәгән. Барлык фәннәрне дә саф татар телендә бәян итә һәм бу һич тә әкият түгел. Biz татар авылында торгачна балаларында татарча сөйләшкән иштәсе килә. Ул ничектер безгә якын бит инде үзебезнең телебез булгачны. Шуңа күрә Аллага шөкер, бүгенге көндә балалар саф татарча укып, саф татарча сөйләшәләр. Тәрҗемә дәреслекләре җитәме, юкмы? Дәреслектер җитә, безнең бөтен балаларыбызда, менә минем сыйныфта 11 бала, дәресләр белән тәэмин ителгән, рәхәтләнеп шул дәреслектер белән эшлибез. Әмма менә эш дәфтәрләре әлегә юк әйме татар телендә? Эш дәфтәрләре татар теленә басмалаштырылмаган шул. Кызганычка каршы без эш дәфтәрләрен рус телендә эшлибез, ләкин аның бер файдасы бардыр инде бәлкем. Чөнки безнең ВПРлар да, ОГЭ-лар да барысы рус телендә булгачан, авыл баласына ул бәлкем русчасын ныгытырга яхшырактыр да. Терминнарны татарчада, русчада өйрәнәбез дәрес вакытында, шунысы күңеллерәк бер уйласан. Менә мин шулай дип уйлыйм инде. Евразия материалы мәсәлән, Африка шулай материаллары. Мүлмә мәктәбе укучылары елда мәктәп дизбесенә үз уңышлары төймәләрен өстәп теркәп бара. Узган уку елында гына татар теле һәм әдәбияты фәннәре буенча 12 укучысы муниципаль этапта җиңеп кайткан. Бер укучылары татар теле буенча халыкара олимпиадасының иң мәртәбәле бүләгенә гран-прига ия булган. Һәм бит бу балалар алар гомумән татарча фикерлиләр. Чөнки алар һәрбер дәрескә кергәч, ул дәресне алар туган телендә үзләштерәләр. Димәк, аларның фикерләү дәрәҗәләре дә үз туган телендә. Әйе. Башка чит телгә күчмичә генә үз туган телендә генә фикерлиләр. Татарча фикерләү, аларның инде татарча укуы моңа зур йогынты ясый. Аннан соң укучының бигрәк тә ул фәнне яратуы да кирәк. Менә яратуы да бик зур әһәмияткә ия. Әгәр дә укучы фәнен яратмаса, ул андый уңышларга ирешә алмый. Укучысын яратмаса, фәнен яратмаса, андый югары нәтиҗәләр биреп булмый дип әйтер идем. Мүлмә балаларының татар телен камил белүе һич тә гаҗәп түгел. Алар татар телендә укыйлар, фикерлиләр, татарча сөйләшәләр, татар мөхитендә яшиләр, татар гаиләләрендә тәрбия алалар. Хикмәт башкада. Чипчи татар авылында туып, укып үскән балаларның рус теленнән халыкара бәйгеләрдә беренчелекне яулаулары. Есть ли различия между школами с родным языком обучения? Вы знаете, разница есть, причем существенная. Дети в национальной школе, в нашей школе в частности, они более усердные, более самостоятельные, более воспитанные. И, конечно же, это сказывается на обучении, на тех знаниях, которые они зарабатывают и потом будут использовать в своей жизни. В июне месяце 2021 года ученица 8 класса, моя ученица, заняла призовое место в Международной олимпиаде по русскому языку. Девочка очень старательная, добилась она очень хорошего результата. Это, мне кажется, это полностью, в большей степени, это ее заслуга. Я очень рада, что она стала призером этой олимпиады. В моей практике таких больших успехов еще не было. Преимущество все-таки вот такого билингвального образования вы видите или нет? Преимущество, конечно же, этого образования я вижу. Ребенок одновременно мыслит и на татарском языке, и на русском языке, соответственно, также старается высказывать свои мысли. Обучение ведется
осознание материала ведется на 2 языках, на 2 уровнях, скажем так. Бу фактларның эчке мәгънәләре нидә соң? Алар бер-берсен ашыклыймы, үзара бәйләнгәнме? Һичшиксез бәйләнгән дип шатнатып җавап бирердәй шак. Татар телендә укытучы мәктәпләренең уңышларында укытучыларның да, укучыларның да роле бәхәссез. Әмма бу эшнең төп асылы күләгәдә калып бара. Дөньяны сүз бизәр диләр халыкта. Телнең зур көчкә ия булуын халык мәкалләре еш кына раслап килә. Халыкның тел байлыгы зуррак булган саен, аның акыл көченең югарырак булуы да билгеле. Ике телне белү, шул телләрне чиратлаштырып куллану фәндә билингвизм дип атала. Бу төшенчә күп халыкларга хас. Татар, башкорт, чуаш, якут, мари, удмурт кебек халыклар туган телләрдән тыш рус телен дә белә, әле чит телләрне дә өйрәнә. Юкка гына татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел димиләр. Һәм бу мәсьәләдә яңадан-яңа тәгълиматлар, өр-яңа юнәлешләр, эзләнүләр, рәхәтләнеп киңәеп буасы ярылып беткәнче сөйләрлек сүзләрне, дәлилләрне өстәп тора. Никаких таких принципиальных опасностей в двуязычии нет. Наоборот, большое количество исследований показывают, что у человека, который привык говорить на 2 языках с детства, формируется особая когнитивная способность. Он может легче ориентироваться в меняющейся ситуации, быстрее принимать решения. У него развивается способность к абстрактному мышлению раньше, чем у детей, у которых только один язык. Нельзя сказать, что все дети развиваются одинаково. Кто-то прекрасно будет продолжать овладевать 2 языком. Но если он был билингвом, то способность к изучению любого другого языка гораздо больше развита, чем у человека, который не выучил ни одного 2 языка за время своего дошкольного детства. Билингвизм становится нормой жизни на планете. Мы не можем делать вид, что этого нету. Билингвизм очень важная часть нашей земной жизни. Нам не только практически полезно знать разные языки, это полезно с нейрофизиологической точки зрения. Zaman alga dәшә, кеше алдына үз бурычларын, таләпләрен куя. Киләчәктә балама күбрәк рус теле кирәк булачак дигән ялгыш фикердә торучы ата-аналар туган телләргә шактый салкын карашта. Әмма кеше никадәр тел белә, рухи яктан шул кадәр байрак дигән гыйбарә дә бар. Һәм бу халыктан чыккан сүз фәнни ачышларга аваздаш. Ике тел белгән баланың фикерләү дәрәҗәсе бер тел белгән баланыкына караганда күпкә көчлерәк. Күп телләр белгән кеше хәтерле, киң эрудицияле була. Һәм бу баш мие ярым шарларының специфик эшчәнлек нәтиҗәсе. Әмма бу шарт үтәлсен өчен бала бу телләрдә сөйләшеп кенә калмыйча, укырга, язарга, мәгълүмат алырга да тиеш. Күптән түгел генә мин аралаштым югары экономика мәктәбендә, мәктәбе каршында булган Тел һәм ми институтының директоры белән. Менә шунда билингвалларның медицина юнәлеше ягына калганда күпкә отышлы менән дидертегез моментларына игътибар ясадык. Әйтик, шул ук нейрохирургия өлкәсендә менә әйтик тикшерүләр вакытында ул исбатланган, ул тикшерүләр ачык мәгълүмат буларак бар. Бер телдән күбрәк белгән кешеләр, әйтик, деменция булсынмы, афазия кебек шундый куркыныч җирләрдән азат. Менә бүгенге көндә без менә шушы аспектларга игътибар бирергә тиешбез. Телнең мөмкинлекләре һәм телнең функциональлыгы. Менә бүгенге көндә без төп басымны шуңа эшләргә тиешбез. Ни кадәр ул безнең функцияле. Һәм моны инде ата-аналарга җиткерергә кирәк, әйме? Без ул турыда эшләр башлап җибәрдек, инде сөйләшәбез. Әйтик, менә тел мөмкинлеге дигәндә миңа калса, менә әйтик, бер төрки телне белү, ул сиңа тагын 20 төрки телләргә үз капкаларын ача. Шулар арасында шулык төрек теле, Азербайҗан, Казах, үзбәк, кыргыз һәм башка телләр. Мин һәрбер шушы әйтеп киткән милләт вәкилләре белән элемтәдә аралашканым бар, безнең кыенлыклар юк, чөнки безнең уртак төрки тамырларыбыз бар. Менә туган тел сөйләү мәсьәләсендә монда мин ассызыклап китердем.
milli үзаң мәсьәләсен. Чөнки без бүгенге көндә мәктәптә ата-аналар белән эшләгәндә, менә шушы 90-2000 елдагы ата-аналар белән эш итәбез. Һәм менә милли үзаң ул аталарда никадәр югары дәрәҗәдә була, без шул кадәр аның киләчәктә сыйфатын һәм нәтиҗәсен күрәбез. Менә монда игътибар итсәгез, кечкенә генә мәкаль. Татарстанда соңгы елларда заманча күп телле мәктәп комплексларын төзү, ачу эшләре башланды. Аларның иң беренчесе 3 ел элек үк Казанда сафка бастырылган иде. Шунысы куандыра, күп телле мәктәп күп кенә каршылыкларны җиңеп, үз билгеләнешенә тугры булып эшләп килә. Бүген биредә башлангыч классларда математикадан башка калган барлык фәннәр дә татар телендә укытыла. 5-6 классларда тарих, җәмгыять белеме, биология һәм география шулай татарча. 7-нче сыйныфтан төп фәннәрне укыту инглиз теленә күчә. Димәк, мәктәпне тәмамлап чыкканда һәр бала ким дигәндә 3 телне камил дәрәҗәдә үзләштерергә тиеш. Күз күрер, юлның башы гына бит. Ул математика булсын, ул биология булсын, ул география булсын, тарих, җәмгыять белеме булсын, ягъни менә кайсы телдә җәмгыять һәм гомумән дәүләтебез таләп итә, кайсы телдә ихтыяҗ бар, без шул телдә белем бирергә һәм шул белем алган укучылар инде рәхәтләнеп аны кулланырга тиеш дигән сүз. Үз күзаллауыгыз буенча менә бу балалар, алар бер телдән икенче телгә җиңел күчәләрме, юкмы? Бик җиңел күчәләр. Хәтта менә кайсы вакыт инглиз телендә дә сөйләшеп китү очраклары бар. Төрек телендә, гарәп телендә, алар ул телләрендә өйрәнә бездә. Шуңа күрә укучыларыбыз менә тел ягыннан бик сыгылмалы. Ягъни белемне кайсы телдә бирсәк, шул телдә алырга алар риза. Бу нәрсә белән бәйле? Бу яшь үзенчәлеге белән бәйлеме? Иң беренче чиратта бездә бит инде укучылар менә шушы тел сәләтен карап, шул тел сәләте ягыннан сайлабрак алынган укучылар. Алар күбрәк монда телгә сәләтләре, телгә мөмкинлекләре булганга күрә киләләр. Ягъни инде монда алар тигән ниндидер югары математика, ниндидер физик ачышлар ясар өчен килмиләр. Әлбәттә алар монда тел өйрәнергә килә. Һәм шуңа күрә аларның сәләтләре бик тиз ачылып китә. Алар монда туган телдә дә, рус телендә дә, инглиз телендә дә бик тирәнтен белем алалар. Сез әйтәсез менә туган телләргә сәләтле балалар килә, әйме? Әмма һәр бала да телгә сәләтлеме, юкмы? Менә олырак сыйныфларда алар бит инде безнең сайлап алынган, җыелган укучылар. Кечкенәләрне инде без шундый итеп үстерәбез. Без бит әле 3 кенә ел эшлибез бу мәктәптә. Менә башлангычларны инде без шул юнәлештә предшкола дибез инде, ягъни садик яшеннән үк шулай күтәрәбез. Безнең монда менә бер төркем, мәсәлән, балалар бакчасында эшли башлады бу уку елыннан. Без инде 3 телдә, мәсәлән, кечкенәдән 5-6 яшьтән үк өйрәтә башлыйбыз аларны. Һәм алар мәктәпкә әзерлек белән килә. Менә кайбер галимнәр әйтә, әгәр дә бала билингваль булып үсә икән, ул вакытта ул башка телләрне дә бик җиңел үзләштерә диләр. Сез моның белән килешәсезме, юкмы? Килешәм, чөнки үзебезнең мисалда әйтеп була, безнең укучылар менә бик теләп Кытай теленә, Корея теленә йөриләр. Французча белүче укучыларыбыз бик күп. Гәрчә ул мәктәптә монда безнең укытылмаса да, олимпиадаларда төрле күрсәткечләр, югары күрсәткечләр алып кайталар бит инде. Үзлектән өйрәнәме? Үзлектән дә өйрәнә һәм ниндидер шәхси мәктәпләргә дә йөриләр. Ягъни бер телне белү, икенче телне өйрәнергә бик зур мөмкинлекләр ача. Мәсәлән, без туган телебездә татар телендә белем бирәбез, шул ук янәшә безнең белән төрек теле укытыла, татар теле белән янәшә, гарәп теле укытыла. Бу инде укучыларыбызга, мәсәлән, динебезнең тарихын өйрәнергә дә, башка төрки халыкларның телләрен, тарихын өйрәнергә дә зур мөмкинлекләр бирә дигән сүз. Бүгенге җәмгыятьтә бик тә ялгыш фикер хөкем сөрә. Әгәр дә менә балага берничә тел бирәсең икән, аның теле чуалырга мөмкин, аның башы чуалырга мөмкин, аның фикерләре чуалырга мөмкин диләр. Менә бу фикер ялгыш фикерме? Ялгыш фикер. Ни өчен дисәк, 20нче гасыр башына игътибар итик. Бу безнең әдәбиятыбызның, бу безнең культурабызның, мәдәниятыбызның алтын чоры. Һәм игътибар итик, Тукайлар, Фатиха Мирханнар ничә тел белгәннәр? Әмма менә башка телләрне үстереп, без үз туган телебезне дә онытмаска тиештер. Әйме, үз туган телебезне дә үстереп, аны инде киң җәмәгатьчелеккә чыгарырга тиешле, әйме? Һич шиксез, туган тел бит инде барлык фәннәрнең нигезендә ята.
туган телдә аралашкан, туган телдә үз фәнен өйрәнгән, башка фәннәрне өйрәнгән укучыларның өлгереше күпкә югары. Дөресен генә әйткәндә, татар теленә без башта әти-әниләрне өйрәттек. Аннан соң без балалардан башладык. Сыйныфны ачылганда безнең 34 бала иде. 4-се бу таләпләргә риза булмыйча башка сыйныфка күчте, чөнки аларга ул кадәр үк татар телен белү мөһим түгел иде. Калганнар өйрәнеп карыйк дип калдылар һәм әкренләп өйрәнә башладылар. Әйләнә тирә бик авырдан башланды, чөнки беренче сыйныфта безнең русчасы 70% башы, татарча 30% иде. Безнең күбрәк эшләнә иде русча, татарча. Икенче сыйныфка ул инде 50-гә 50 башланды. Ә менә хәзерге көндә 3нче сыйныфта без тулысынча диярлек алып барабыз әйләнә тирәне татарча. Мен хәтта каз тәннәре чыкты. Карагыз әле, бу бит нинди мөгъҗиза. Шулай бит 3 ел эчендә бала татарча укырлык дәрәҗәгә җиткән. Димәк, менә бу татарча укыту ул бик зур әһәмияткә ия. Шулай бит. Бик күп эш эшләнде әти-әниләр белән. Мин кай вакыт әйтәм, теләгегез юк икән бу сыйныфта укырга, күчегез башка сыйныфка. Китәсләр килми. Шул китергә теләмәү аркасында алар татар телен өйрәнә башлыйлар. Чөнки мәҗбүри. Телисезме, теләмисезме? Шуңа күрә. Сайлау мөмкинлеге бар аларга. Мен теләмисез икән, китегез, сезгә бит сайлау мөмкинлеге бар, мин әйтәм. Китегез, татар теле аз булган сыйныфларга китмиләр. Әмма бу сыйныфта сайлау мөмкинлеге юк. Юк, мин аларга бирмим. Шуңа күрә, әгәр дә мин инде алар кушканча, әтиеннәр кушканча барсам, бармаячак. Димәк, бүгенге дөньяда менә бу мәҗбүрилек булмаса, раз кирәкте. Менә минем принцип кирмәсә дә сиңе. Нәрсәдер сиңеп кала аларга. Күп телле мәктәп, бәлки бу безнең киләчәгебез диярсез, әмма бу тәҗрибә безгә бик яхшы таныш. Татар телендә белем бирүче мәктәпләребез заманча уку йортларыннан нәрсәсе белән ким, артыгы белән булмаса, бу тәҗрибәнең нәтиҗәлеген инде алар ничә еллар дәвамында исбатлап килә бит. Чуваш республикасында урнашкан Тукай авылы бөек шагыйребезнең исеме белән аваздаш булса да, аңа атап бирелмәгән. Бу җирләргә беренче булып килеп урнашкан кешенең исеме дә Тукай булган икән. Тукай авылында бүген 500дән артык хуҗалык исәпләнә, 2000дән артык кеше яши, күп балалы гаиләләр дә байтак. Һәм иң гаҗәбе, Чуваш республикасында татарча укыту һәм тәрбия бирү эшенең барлык баскычлары да сакланып килә. Bizim bugünkü dersimiz Tatar bizekleri turunda. Hazır biz balalar bilen şul bizeklerini düşüreriz. Hazır bitinde balalar kübrek televizorlar, telefonlar bilen Rusça сөйләшәләрендә күбесенчә русча сөйләшәләр. Ләкин без балалар бакчасында алар белән татарча мөхиттә, аларны татарча мөхиттә тәрбияләргә тырышабыз һәм алар белән һәрвакыт татарча сөйләшергә тырышабыз. Әмма менә методика сәбәпләр җитәрлекме, юкмы? Ләкин кызганычка каршы методика сәбәпләр җитәрлек түгел шул. Нәрсәләр кирәк иде? Менә безгә Татарстаннан методик ярдәмлекләр булса, татарча методик ярдәмлекләр булса, бик шат булыр идек без. Сезнеңчә, менә математиканы туган телдә укыту нәрсә бирә балага? Балага туган теленә ярату, аларга туган телгә мәхәббәт тәрбияләү, менә татар телендә туган телебездә бик яратып, теләп сөйләшәбез, рәхәтләнеп үстелебездә дәресләребезне бирәбез. Бик шатланабыз буларга. Менә мисалларны шишкәндә авыр түгелме аларга? Авыр түгел, юк. Бик теләп татарча үстелебездә сөйләп аңлаталар. Булар бит инде 2 ел ахырында ВПР бирәчәкләр. Аларга менә бу ВПРга әзерлек, рус телендәге имтиханнарга әзерлекне ничек алып барасыз? Рус теленнән инде русча шундый китаплар заказ бирер дигәндә әйләнә тирәдән математикадан ВПРларга татар рус әзерләнәбез, дәресләрдән соң калып, алар белән шөгыльләнәбез, эшлибез.
Димәк, дәрес барышында сез татарча гына сөйләшәсез, дәрестән тыш? Алар белән русча менә шул ВПРларга әзерлекләр алып барабыз. Авыл тамгасыннан туры юл белән 1100 метр баргач, авылыбыз уртасында Нурсибет мәчет тора. Татар һәм рус теленнән олимпиадаларда җиңүчеләр дә, Россиянең иң оста тел укытучысы да монда эшли икән. Күп теллелек бу мәктәп өчен бик тә гадәти күренеш. Матур, фәнни сүзләрне мулдан сибүгә караганда, туган телең турында ихластан сөйләү алтын бәясендәдер. Иң яхшы бәси. Синме, Мәдинә? Мин Минәткәй. Кайларда йөрдең? Кибеткәгә бардың? Озакладың? Кая инде зак? Ярты сәгатьтә узмады бит. Киләчәктә менә бу балалар арасыннан менә татар телен фән буларак үстерерлек дәрәҗәдә балалар бармы, юкмы? Әйе, мин курыкмыйча әйтәләм, горурланып әйтәләм, безнең балалар арасыннан телебезне саклаучы, милләтебезне саклаучы, динебезне саклаучы балалар әлбәттә булыр дип ышанып калабыз. Авылда без үзебезнең мәхитебез, үзебезнең халыкны яшәгәз, безнең инде уку һәм тәрбия эшләрен алып барганда иң беренче безнең максат туган телебез турысында бер эзлексез эшләп, ата-бабаларыбыз калдырган, мирас итеп калдырган туган телебезне без алар шушы мәктәптә әйтергә кирәк, саклап килеп, без алар иң беренче максат һәм киләсе буынга безнең җиткерергә. Рушин ханым, сез менә тырыша барбер татарча сөйләшергә тырышасыз, мин карап торам. Мин бик каты тырышам, но кишләр мин авыл өчен бик каты тырышам. Алар минем өчен тырышмыйлар, әйтмиләр мине матур сөйләргә. А мин килим. Сез телисез, әйеме? Татар телен яратасыз? Бик каты яратам. Если бы яратмадым, элекке татар телендә Габдулла Тукайныкы шигырын яздыртмадым бы эланнардан. Вот. Алайса инде йөрәгегез тарта торгандыр, җаныгыз тарта иде. Бик каты татар йырларын. Мин сначала урыслар арасында үскәч, мин татар йырларын даже аннамыйдым. А хәзер татар йырларында анным. Рәсем укытучысы Рушания ханым соң булса да юлым уң булсын дип Тукайга Иваново өлкәсеннән күченеп кайткан. Телсез гомер кичерү гүр газабы ди. Тел һәммә татарның канына, тәненә, күзәнәгенә сиңгән. Аны бер нәрсә белән дә алыштырып булмый. Бүгенге балалар, менә татар мәктәбендә укучы бүгенге балалар димәк бәхетле балалар. Ой, шәнди бәхетле. И вот даже мин Тукайда особенно бәхетле. Халык үз телен сакларга тиешме? Не только тиеш, а вот обязаны, потому что яш эланарыши аннамалар, что нинди это байлык. Да. Үз теленне белү, әйме? Да. Сез бүген мәсәлән яшьлегезне, балачагызны кайтарсагыз, сез өйрәнер идегезме? Анда мөмкинлек булса. Вот если бы булды школда татар теле, ой, обязательно укыдым бы. Обязательно. А хәзер сөйлим, пык-мык, мин еще элек Завдатка кевде чыктым, мин сөйледим шылай. Ярар урнына ярал. Завдатача, ой, это яд не этим, ну, мин сезмиче калайдым. Но шенде это тырышайдым сөйләргә татар телендә. Тукайда укучы балаларга сокланып туя алмый, башка төбәкләрдә, мәктәпләрдә балалар хәтта русчаларын да көч-хәл белән генә сукалаганда, татар баласы ничә телдә сиптереп сөйләшергә сәләтле һәм балага бу мөмкинлекне бирә алган мәктәпкә дә бу вазгыятьне аңлаган ата-аналарына да ул күпне күргән, белгән зур тормыш тәҗрибәсен алган кеше буларак бик тә рәхмәтле. Без тормыш үзгәрми дип әйтәбез, әмма безнең тормышларыбыз инде күптәннән үзгәрде. Бүгенге көндә дөньяның кайбер илләрендә берничә тел белү ул бик тә гадәти күренеш. Күп теллелек ул модага дан түгел, телләрне белү, өйрәнү ул яңа дөньялар ачу. Бүген Россиядә яшәүче халыкларның күпчелеге туганнан бирле берничә тел белә, һәм бу байлык безгә бик күп мөмкинлекләр ача. Юк, без ниндидер бер зур гыйлемгә дәгъва кылмыйбыз. Әмма дә бөртекләп җыйган мәгълүмат күп кенә нәрсәләрне белергә, аңларга ярдәм итә.